فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. İki horauzu birleştirem. Yanırak namaz okuy başlanım. Namazın isindagi dualardı, ayatlardı dürüst okumaham günah bulamı dep soraganlar. Şulay bir kardeş Allah huzun nisig aytırga teyişbіз. Ilikkisi mesela Allah'a şükür yaki Allah'a şükür dep aytırgami dep soraydar. Birincisinden agar kişi namaz okuy başlagan eken, ul bir qasanda şunda ok dürüst etip böte harflerdiyle, böte huzlardiyle ayta almay. Bu müstahil. Невозможно була русса. Кеше яйлап кына өйрәнә. Етмәһә кеше әгәр гарәп булып тумаган икән, ул бит инде шунда ук һүзләрне дөрес әйтә алмай. Һәм хатта гарәп булып тугандар да ул күп һүзләрне хата менән әйтәләр. Без гомер буе өйрәнәбез. Алла Тәала безгә намаз кылырга кушкан, ләкин беренче көндән ук бөтә хәрәкәтләрдә, бөтә һүзләрдә дөрес әйтәсәк, тип беркем дә гарантия бирмәгән. Шуңа без яйлап кына өйрәнәбез. Дөрес эшләмәһәк гөнаһ булмай, киресенчә савап була, тырышырга кирәк. Ләкин тырышып ана шул хаталарны төзәтергә тиешбез. Ул барыбер гөнаһ булмай бит инде, Алла Тәала гафу итә дип туктап калырга тиеш түгелбез. Аллаһ һүзенә килгәндә, безнең башкорт телендә кардәшләр һә хәрефе бар бит инде. Шуңа Куранса һәм гарәптәр элек нисек әйткән, хадисләрдә нисек әйтелә, Алла Тәала үзе Куранда нисек индергән, үзенең исемен без шулай итеп әйтергә тырышырга тиешбез.